Бәраәт кичәләребез мөбарәк булсын. Алла Субханаһу ва Тәгалә ошбу кичәдә кылган гамәлләребезне кабул кылсын. Бәраәт сүзе котылу, чистарыну, пакълану сүзе белән бәйле. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәдисендә хәбәр кылды, Бәраәт кичәсе көнендә, төнендә Аллаһ Тәгалә бәндәләренә рәхмәт күзе белән карый. Һәм бу кичәдә Аллаһ Тәгалә миңа дога кылучы бармы, Миннән дога кылып гафу сораучы бармы, мин аларның гөнаһларын һәммәсен дә гафу кылырмын, диде. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгаләгә ширек китерүче һәм дә залим хөсет бәндәнең догасыннан кала, дип китерелә. Һәм дә инде имам Шәфигый кебек һәм башка шундый зур галимнәребез Бу кичәдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң һәм дә инде Аллаһ Тәгалә бәндәләренең гөнаһларын гафу кыла. Аллаһ Тәгалә бу бәндәләрнең бөтен гөнаһларын гафу кыла торган кичә дип хәбәр иттеләр. Имам Субукиның тәфсир китабында да, имам Шәфигыйнең китапларында да бу хакта искә алына. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәдисендә кабат әйтте, Бу кичәне көнен уразада, төнен гыйбадәттә үткәрегез, диде. Шул сәбәпле Шәгъбән аеның уртасында, унбишенче көнендә бу Бәраәт кичәсе бөтен мөселманнар өчен кадерле бер могҗизави кичә булып тора. Аллаһ Тәгалә ике җомга арасында гөнаһларны гафу кылса, шушы Бәраәт кичәсендә Аллаһ Тәгалә кешенең ел дәвамында кылган гөнаһларын гафу кылу мөмкинчелеге була. Шуның өчен, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу кичәне догада үткәрик, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә салаватлар әйтеп, Аллаһ Тәгаләдән тәүбә-истигъфарлар кылыйк. Аллаһ Тәгалә һәрбарчабыздан риза булсын.